сказали, пожалуйста, лауреатлар қойда екен, біз бірсінде кім источник бұнда ма екен олар? Мұнда, факиля бұл, міне факиля бұл. Мұнда, все. Бар қарап, айтып келе алайын, Дания қоғада, факиля бұғада. Привет. Меня мында ортта кіші келерге может, кстати. Біздің не? Алмаз? Алмаз? Тұқай, сен сықырым. Біздің обратный отчет нешек? Все по плану ма? Ладно. Қанша минут? Окей. Сколько минут? 25 уже. Шоңа сұрадым. 26 уже. 2 минуты. Озат кірген кіші біз алашы қарамай, по-моему, точно итемі. Оны бізді көрмейшек бітімі? Yok, sen Liliya lучше Ozat yanına бар. Sen bir İlgiz abini көресің. Sen білесің Ozat'ны? Жарар. Мына шулай дұрыс бола. Қазір мұнда шақырдың Тұқайдан музейе ешік алдында. Тұқайның гибелі. Анышкина отвечаешь, все, минутная готовность. Обратный отчет пошел. 60. Всем удачи. Cihanda yaz. Көңілді яс. Нәрседен bu? Min білем, бәйрәм бүгін. Бүгін зур бәйрәм. Бүгін... Тұқайның туған күні. Олай ғана да түгіл. Бүгін Тұқайның туына 135 ел. Хайырлы күн һәммәгезгә. Саулар мısыз хөрмәтлеләр без? Без Кырлайда. Нәк Казан артында бардыр берәү Кырлай диләр. Шулай, жырлаганда ки өчен тавыклары жырлай диләр. Без нәк шул Кырлайда. Тукайның шүрәлесе, былтыры, су анасы яшәгән Кырлайда. Айрылсам да синнән гомеремнең таңында мин, и Казан арты. Сиңа кайттым, сөеп, тагында мин. Бу Кырлай авылы минем дөньяга күзем ачылган беренче урын дип язып калдырган Тукай үзе дә. Шулай күп кенә сәнгать әсәрләренә нәкъ менә шушында оятқы салына. Халкыбызның рухи хәзинәсе белән нәкъ менә шушында таныша. Халкыбызның рухи байлыгын үзенә нәкъ менә шушында сеңдерә кечкенә апуш. Һәм хәзерге вакытта без Кырлайда Тукайның музееның ишек алдында аның туына 135 ел тулуга багышланган шигърият бәйрәмен башлыйбыз. Бүген Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары билгеле булачак. Һәм туры эфирда сез әлеге вакыйганың шаһитләре булачаксыз. Шигърият тантанасы башлана. Бәйрәм белән сезне. Хәерле сәгатьтә.
Dünyada var bir yem bugün. Nereden bu? Min bilen. Beyram bugün. Bir mukaddes his bilen. Her bir kişi hayran bugün. Uni sazım da benim beyram bugün. Ortra. Kurtum kuyaş gıdıtta giden balkon. Ol kiyingendir dedim. Beyram bugün. Yar başından tıladın mı? Bir sunun dokunarın. Siler şeyler uzara. Beyram bugün. Tıladım ekringe içkinde. Beyram kıncilen. Onsu da sili takın. Beyram bugün. Yangıratıp gülsek birge, dünyanın bar balları, jir şatlıkka hem bakitke, kumulmişe kol olama, ballarının külleri tınışlıkman jırasıman, ul külge balaşaknan, elle kupma jırasıgan, kirok tuğul tercümeşi, külüşe biz, bir tilde biz, birge bulsak, birden bulsak, birişime biz, bir kimge biz. Ballarının küllerin işitsin jir, tınlasın jir. Ballarının külüğünden bir koşanda tınmasın jir. Külü bizni dostlaştıra, külü bizni birleştire. Bakıtlı da, kışlı da biz birgeleşip külgeşkine. Ballar küleyken, ili bizde, jir bizde. Demek jir deysen eli, emin demek ili bizde. Hayırlı gün, kadirli dostlar, tuğanlar. Nene apuş yüreğine tuqaylık uykusu salın arşa tübeginde eğilmişsizini bugün. Bugün her tatar kişisi için uluq bayram. Büyük Abdullah Tuqay'nın tuğuna 135 yıl tolgan gün, tuğan tül günü, şiiriyat günü. Hem şul tilini kileşekke ilteşek buğun başlap jiberdi bugün. Bayramı bizni. Şayan TV kanalı ötkergen Bolaşak Jırı Festivali jingüşilerinden birisi Amelia Fiafanova. Hem Tatar Tilin Üstürü Komisyası gamelge koygan Tatar Sözü konkursu jingüşileri, Baltaş kızları, Dila Sibagatulina bilen Meryem Zakiyeva. Kişkine o көңелге сіңіп қалған фразалар шиғыр бола. Туқайның жүрегінен томған шундай сөзлерінің қой бірлері біздің көңіллерде яшитырғанлары шушы орша жерінде тоғында ошығырақ, мәғінелерек болып яңғыры шекілді. Naq Qırlay ortunda bardır, naq Qozan ortunda bardır bir avul Qırlaydiler. Jırlaganda köy üçün tavuqları jırlaydiler. Gerçi mында туmasam da мен biraz тұрған едім, жерін азмас тырмалап шешкен едім, ұрған едім.
Ул авылның hiç unutmayım, her yağı urman idi. Ул bulun, yeşil ülenler hatfeden yurgan idi. Зур bu orman, şitlere көрінмейдір диңгіз кеби. Бенихая, бехисаптыр, гаскәри Шыңғыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре, карт бабайларның моны күрсәң бүтән сәүләтләре. Ошыла алдың ихтан театр пәрдәсе. Ах дейсің, бізінік бұлайсың, біз де хақның бәндәсі. Тагын bir кат, кичкенә пушның жан җылысын саклаган, данлыклы Кырлайдан сәлам сиңа, дөньялык. Сәхнә түренә, халык шагыйры. Язучылар берлеге рәисе. Һәм Татарстан Дәүләт Советы депутаты Иркаил Зәйдулланы чакырабыз. Bayram mübarek olsun. Tukay bizni mine indi 100 yıldan artık birge toplap turuşu zor kiş, zor şair hem inşallah kileşekte de şulay bulur diye bileyim. Bu birgelik tatlı hıyal sıman. Gımır karormanın kişkende kılgali de sıngı suluşunda anı sarkıt edip işkendir. Bu birgelik sıngı ümit kibik. Divarlardan düşman ütkende kıl şerifnin sıng ıranı bulup ul bizge de kilip jitkendir. Çın Tatarının bilemesi bugün tugan tel ul, mine şul vatan, sıngı kini bulup sürülemde, tanı bulup yanadan atam, yıllar ağır, biz barabız ali, iske kile gülep karurman, yürek yarılırlık yaktı haber, ufuklarda emme barsıman. Zanlarını bozup zılımine, sıngı sınav, sıngı in. Yazgı taşı bulup kuzgalırбыз, bir yıdırık bulup toplanırбыз, biz birge deyip, birge, in. Hazır men sözünü Devlet Sovetı Reisinin orunbasarı, Prezident huzurundagi Tatar tilini saqlov ham o'stirish bo'yicha komissiya raisi Marat Ahmatovga beraman so'zni. Hürmetli milletdaşlar, qadrli dostlar, mine biz sizning bilan buyuk To'qayimizning vatani Orshada. To'qayimiz bizni naq mine o'zining tug'an kunida birida jiygan, aytirsin kibik, jamoat, milletdaşlar, siz o'zingizning tatarlığınızı, buyukligingizni, o'zingizning tilining motorligin, adabiy nafisligin, onun boyligin tanıysızmı siz? Siz onu puxta etib saqlab bunlarga jetkirasizmi degan so'rov bilan To'qay bizga murojaat etdi kibik. Albatta har millatning buyuk shaxslari bor. Ruslarda ul Pushkin. Hem şuna tengdash bo'lganga balki To'qay kimgadir ashuv chiqib da aytgandir, Pushkin Lermontov To'qay 3 yıldız ol deb. Hem bizning adabiy mirosimizning, hem ruhiy qiblabizning eng bizga chaqirib turadigan eng zo'r yulduzi albatta ul To'qay. Adabiyotda ul To'qay, muzik san'atida ul bizning Salih Saydashev, jir san'atida ul bizning tengdashsiz Ilhom Abi Shakirov edi. Biz qo'ybir buyuk shaxslarimizni isen vaqtlarında onun qadrini bilib de yetkirmaymiz. Bu işrakta bu albatta To'qayga qo'g'ilmaydi, chunki To'qay ömür yaşagan sayın, onun indi asırdan ilgirek yazgan icadi eserlerin bugün okup qarasan aytırsın ol bugungi kunga kecha o'tirib onu ilan etgan kibik. Hem birgina kunga da, birgina qisqagina vaqtga ada onun ul fikrleri, ul mürajaati xalqqa millatga onun mürajaati tunuqlangani yo'q. Hem vaqt o'tgan sayın hatta bu şahısı bizning aytgan har bir so'zi bizning ko'nglimizga o'q bo'lib yota kibik. Ул bizga murojaat, kelajak bunlarga da tilimizni saqlab motor etib, yetkirgizal deb. Tilimiz bizning shundan da motor til, dunyodagi eng kuchli, eng darajali 14 tilning birisi Tatar tili bit. Hem albatta, buning bilan bizning xalqimiz haqli ravishda g'ururlana oladi. Shunga ko'ra saqlayıq tilimizni, saqlayıq xalqimizni, ham ilni kunni quvondirib, biz tatarlar deb motor etib yashaygan.
Кадерле дуслар, инде миңа шундый киңәш иттеләр. Менә сезнең шушы мөхтәрәм кунакларыбыз алдында бүген кич әлбәттә опера балет театрында үтәчәк зур тантанада президентыбыз ул лайыклы җиңүчеләрне билгеләп аларга үзенең таныклыкларын тапшырыр һәм менә мин сезгә игълан итәм 2021 елның Бөек Тукайыбызның бүләге лауреатларын. Аларның берсе Факил Миңмөхәммәт улы Сафин. Саташып аткан таң роман трилогиясе һәм Гөлҗиһан повесты өчен. Факил абый күрнегез әле, бирегә килсәгез дә ярый. Ул безнең бик күп еллар инде бик матур туплап һәм инде безнең әле булдыклы җитәкчебез дә булып, ул безнең шаллы язучылар бүлеген җитәкли һәм алар белән бик матур, бик иҗади эшләр алып бара. Икенче җиңүчебез ул Фидания Нургаяз кызы Нуруллина. Һәрберебезгә таныш сәхнәдә Туфан Миңнуллинның гыргыры кияүләрендәге Гөрпинә, Нақи Санбатның Миркай белән Айсылу әсәрендә Айсылу, Мәрфуга Тинчурин зәңгәр шәлендә, Мәчтүрә Нақи Санбатның портфельле кияүендә, Шәшәк Нурихан Фаттахның Кулгали әсәрендә, Тинчуринның Казан сөлгесендә Саҗидә, Хайвахитның Туй алдыннан әсәрендә Йылдыз, Рабит Батулланың Кичер мине Әнкәй әсәрендә Дилфүзә, Зөлфат Хакимның Мин төш күрдем әсәрендә Мөршидә, Гыйләҗевның баскетболист әсәрендә Люция һәм башка бик күп күренекле хатын-кыз образлары тудырган өчен алкышлыйк әле үзен. Һәм менә безнең өченче җиңүчебез ул Григорий Львович Эйдинов. Нефт һәм заман, Казан альбомы, Татар әкиятләре дөньясы, Казан серләре графика серияле һәм Татар дөньясы китабын бизәгән өчен алкышлыйк әле үзен җиңүчебезне. Халкыбыз безнең батырларга менә шундый иҗади илаһи әсәрләр иҗатучыларга бик бай. Киләчәктә дә шулай менә әдәбиятыбызны, мәдәниятыбызны байытып, халкыбызны сөендереп яшигәле. Кабат мәртәбә котлыйбыз җиңүчеләрне. Хөрмәтле лауреатлар, сүз сезгә. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli Murat Qotoviç, Erkay Rafaeloviç, kalemdeşler, bizni icad kollektivleri şunday zor dereceli premiyaga takdim ettiler. Hem prezident karşısındaki komissiya a'zaları bizning icadımızı Abdullah To'qay isimli devlet premiyasına layık deb topdilar. Bu bizning uchun bek suyunchli hal. Lakin bizning tüp missiyamiz, tüp işimiz ol bizning büyük Tatar halkı 1000 yıllıklar oşada, 1000 yıllıklar türünde balkıp bütün dünyanı şanlı etip, uzun kursetip yaşay olsun idi. Tilimiz saklansın idi. Bizim maksatımız şol, hem bizim icatımız mana şunu rastlayıp biz indi bugün sizge ayta olamiz, sizge zor rahmet. Ну, я буду говорить на русском. Это, наверное, лишний раз подчеркивает то, что имя Габдуллы Токая дорого не только татарскому народу, но и каждому человеку, кто любит литературу, кто любит красоту, кто любит прекрасное. То, что нас наградили этой премией Тукаевской, это лишний раз подчеркивает ту ответственность, которая теперь ложится на нас. Мы должны с достоинством и честью нести это звание. Спасибо. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген сезне зур бәйрәм белән чын күңелемнән котлыйм. Ә минем өчен бүген айруча шатлыклы көн.
республикабыз җитәкчеләре тарафыннан бүгенге олы бәйрәм көне олы шагыйребез Габдулла Тукай исемен йөрткән дәүләт бүләген алу минем иҗатыма зур горурлык. Шулай ук Галескар Камал театры коллективы өчендә зур мәртәбә. Барыгызда исәнлек, саулык барыгызга да телим. Кабат шулай очрашырга насыйп булсын. Марат ага, Muhterem cemaat, bir kelime üsteme söz indi mine Tokay бүләге лауреатларын тыңлаганнан соң безнең арчалылар, арчада туып үскәнчә иҗат әһелләребез алар бихисап һәм менә республикабыз буенча Тукай бүләгенә лаек булган иң күп шәхесләр исемлеге дә безнең арчада. Бу башкача мөмкин дә булмас иде, чөнки арчалылар Тукайыбызга искиткеч тугрылыклы. Инде арча суын, арча ризыгын ашап үскән шәхесләр безнең Гомәр Башировлар, Гариф Ахуновлар, Мөхәммәд ага Мәгдиевлар, Сибгат Хакимнәр һәм башка бик күпләрне биргән арча ягы менә безнең әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә ничек матур хезмәт итә. Арчалылар сезгә алкышлар аерым. Рәхмәт менә шундый иҗади чишмәгез бай булган өчен. Рәхмәт Марат ага, рәхмәт Төркәйл ага. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясының яңа лауреатларын тагын бер тапкыр ихлас күңелдән бергәләп әйдәгез, котлыйк әле. Һәм без сәхнә түренә әлеге олуг бүләккә алдагы елларда лаек булган улпат әдипләребезне, әдәбиятыбызның аксакалларын чакырып, Галиҗанап шигырьгә сүз бирәбез. Каршы алыгыз сәхнәдә Татарстанның халык шагыйре Равил Фәйзуллин. Рәхим итегез. Хәерле көн, кадерле милләттәшләребез. Бүген яз көне, матур көн. Шуңа күрә мин күптән инде яшь чагындарак язылган шигыремне укып макчы булам. Яздан айырып булмый Тукайны. Язда килгән, язда ул янган. Язы, киләчәге барлар ничек китсен, ничек югалалсын дөньядан. Язны жуймый, кара көннәрдә дә халыкны ул гүзәл гамнәрен чырлар аша бүгенгегә китереп бәйләде. Тел яшергән тарих кына белә, бар кылганын аның, күргәнен. Шулай да булалган бит илгә игелектелек кылу үрнәге. Бу тарихта байтак шәхесләрне әгәр куйсаң, ул яшәгән хәлгә, урынга байтагының шаулыдары түгел чыкмас иде бәлки, тыны да. Яшәрен һәм үлемсезлеген дәлилләүгә мохтаҗмы халык? Шиктәре чыгылса, кара, тикшер, бер бәгырен Тукайын алып. Апрель, кемнәр көтмей, шанулар, гүлләр, яшәй шанышлар китергән бу айны. Яздан, гаделлектән, киләчәктән мөмкин түгел айыру Тукайны, мөмкин түгел айыру Тукайны. Сүз Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Зиннур абый Мансуровка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, кадерле милләттәшләр. Büyük şairimiz Габдулла Тукайның быелгы юбилее Татарстаныбызда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына туры килде.
Тукай үзе инде үзенең атаклы туган тел шигыре белән 112 ел дәвамында бер гасырдан артык безне берләштереп килә. Ул безнең халкыбызга хезмәт итә. Шуңа күрә мин укыячак шигырь дә үзебезнең газиз ана телебез турында. Әл-Мисакта бүтін руғларны Аллах түрлі итеп бар қыла. Кемнер анда тәртә башы белән газиз телебезгә бәрелә. Бездә һаман сәйер хөкем яши. Илнең кеме начар, кем яхшы. Кемнер анда шулай хактан узып авызларны бикләп куймакчы. Башка сыймас хәлләр артып тора. Дөньялыкка син күз салгына. Кемнер анда Тәңре аңлар телне тәмам белмәмешкә салына. Гүрдә синнән мөнкир иләнән кир сорау алыр милләт телендә. Кемнер анда көндәш кавым өчен мәкер кырып ята төнендә. Катгыятлы гариш катындадыр, тамырларны кисәр шын кайшы. Кемнер анда язмыш шартын бозып, өммәтемә ясин чыкмакчы. Кемнер? Рәхмәт. Сәхнә түренә Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты шагыйр Разил Вәлиев чакырыла. Хөрмәтле милләттәшләр, дуслар, туганнар, мин бу шигырьне Габдулла Тукайның 100 еллык юбилей көннәрендә Уфа каласында язган идем. Агыйделдә буз китә. Уфа күрә, ул Тукайны күрә, күрә аны еллар үтәли. Татар башкорт бәгыренә үтеп, ишетелә Тукай ютәле. Ил афәттә чакта шагыйр корбан, ил ширләсә шагыйр ютәлли. Ачы язмыш гел шагыйргә насыйп, ник сайламый язмыш бүтәнне. Язлар аңа назлар китермәде, бер кызны юк хәтта үпкәне. Рәсәй буйлап Тукай җылы эзли Тукай ярты үпкәле. Ул Уфага килә, белә чөнки Гафурый анда көткәнне. Агыйделдә иңрәп бозлар китә, әйтерсеңлә Тукай ютәлли. Язларны ул бездән алдан күрә, күрә Тукай еллар үтәли. Татар, башкорт, Тукай Гафурыйдай мәңгелеккә бергә үт әле. Күктә ни булмас дисең, очсыз кырыйсыз күк бит ул. Бурын-бурыннан кешеләрнең шул зәңгәр шиксезлеккә карап хыяллануында, уйлануында бер хикмәт бардыр инде. Мөгаен, юккамыни без шәхесләребезне, тулы бер чорларны, вакыйгаларны күк җисемнәренә тиңлибез. Шулай, гасыр башы татар әдәбияты дигәндә, безнең күз алдына Тукай, Дәрдемәнд, Исхакый, Әмирхан йолдызлыгы килеп баса. Татар шигърияте дигәндә Тукай, Токташ, Туфан йолдызлыгы дип сөйлибез. Классик татар мәдәнияте дигәндә Тукай, Сәйдәш, Илһам йолдызлыгын искә төшерәбез. Һәм менә бу йолдызлыкның бер йолдызы быел тагын да балкыбрак яна башлады. Яраткан җырчыбызның исемен хөрмәтләп мәңгеләштереп быел Татарстанда Илһам Шакиров премиясе барлыкка килде. Һәм аның беренче лауреатлары игълан ителде. Сәхнәдә шушы исемгә лаек булган, иң беренчеләрдән булып лаек булган күренекле җырчыларыбызның берсе Резидә Галимова, Татарстанның халык артисты.
Kırlayda şihriyet beremi gırli. Hazır benim yanında bu yıl bu zor bülekке Tukay premiyesine layık bulgan Fakil Abu Safin. Fakil Abu için көңілден құтлıyım sizni. Zor rahmat, zor rahmat. Fakil Abu sizne dokumental шығанақлар bilen bik usta iş itesiz. Eğer de Tukay turuna roman yazırga alınsanız, siz uzakka onun qaysı şirin koyur idiniz. O turda uylağınız var mı hümen Tukay turunda roman yazı turunda? Tukay ol özünün icad yolu başlanğan melden başlap bizim Tatar halkı için zor epoka. Biz mine Tatar halkı köp mi yaşayacak? Her devirde Tukay özünün icadı bilen bizge yol gösterip duracak. Hem mine bu epoka ol Tatar halkı bilen menge yaşayacak. Şuna göre min Tukay turunda nedir eser yazılayken ol devir fonda, epoka fonda onun şahısı көрсетілген тиісті tanıyım. Alayda başınıza kirip qarağanı buldu mu? Şimdi oyuna yazırga deyip Tukay turunda alayda. Kızıqsınğanınız buldu mu? Tukay turunda benim özümün eserlerim köp. Tukayga bağışlangan, men Tukayga bağışlangan sanetlar taqiyası Tatar edebiyatında birisi topkur yazdım. Bir de o eserlerim benim de şu Tukay turunda. Tulu tege bir roman formasında olay onda başıma kirmedi. Men Tukayga bağışlap bir köp eserler yazdım. Belki ruhlanıp roman da yazırsınız eli var siz alda. Rahmet sizge Beyram bilen. Beyram devam ite. Татарстанның халық артистері Изда Галим болған. Jırlar
Татарстанның халық артисты Резида Галимова. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең указы белән 2021 елны туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан итте. Һәм һәрбер сәламәт илнең нигезендә әлбәттә инде милләтара ихтирам, бер-беребезнең мәдәниятенә, теленә ихтирам ята. Безгә дә төрле телләрдә уй йөрткән, иҗат иткән, сөйләшкән көе бер-беребезне аңлап яшәргә насыйп булсын иде. Сәхнә түренә кадерле кунакларыбызны, ут күршеләребезне чакырабыз. Һәм беренчеләрдән булып сүз күренекле башкорт шагыйре, Башкортстанның Сәлам Галимов исемендәге премиясе лауреаты Хисмәтулла Юлдашка бирелә. Рәхим итегез. Исәнмегез, һаумыгыз, кан кардәшләребез. Мин бүген бұл дөньяла иң шат, иң бәхетле башкортмын. Чөнки шундай зур халыктың, дөньяла шундай зур шагыйрьләрнең бере Тукай көнендә катнашып йөрим. Тукай лауреаты, Тукай бүләге лауреатларын менә күреп шатмын. Ул зур вакыйга, әдәбият яшәй, язучылар эшләй тимәк. Менә Тукай көннәренең кунагы булып йөрү, ул да бер мәртәбә. Әле зур асыш эшләмәемдер. Менә музейда йөргәндә Тукайның танылган, данлыклы, бөтәбез дә яратып укыган "Эй туган тел" дигән туган тел турында шигырына игътибар итеп тордым. Тәрҗемәһендә "О, родной язык" дип эндәшә бит инде. Тәрҗемә итәләр. Тукай бит "Эй туган тел" ди. "Эй балакаем", "Эй сабыем" дигән һымак. Шуннан "Эй туган тел" ди, "Эй әсәем минең" дип эндәшкән һымак. Шундай олы ла булып, киселекле лә булып эндәшә туган телгә. Тукайды мин үзем бала сактан укыным, татар телендә журналлар укып үстем. Мин Орынбур башкорты, минең якташым Сагыйт Агиш, Муса Ялил, без бер районданбыз. Тукайды башкорт үзе итә, башка төрки халыктар һымак яратып укый. Мәктәп программаларында бар Тукай иҗады. Тукай менә хезмәткә сакырган халыкка хезмәткә әйдәгән. Һәм ул нимә тиәл ул? Хезмәткә халыкка 1000 Мәккә дигән. Без менә гомеребезне төрле нәмәләргә багышлайбыз. Гомеребезне вә төрле эшләр кылабыз. Әйдәгез, менә бөтәбез кем булуыбызга карамастан, гомеребезне балаларга багышлайык. Тукай һымак халкыбызга багышлайык. Әгәр дә без гомеребезне балаларыбыз туган телдә билеп үсүләренә багышлахак, ул демәк без гомеребезне халкыбызга багышлаган булабыз. Демәк без гомеребезне юкка үткәрмәгән булабыз. Гафу итегез, күп сөйләгәнем өчен. Башкорт татарһыз яшәй дә алмаячак. Башкорт татарһыз мин аны беләм, күп өйрәндем. Алга бара ла алмаячак. Нимә генә кылып карамаһыннар. Без киресенчә араларыбызны якынайтырга тырышырга тиешбез һәм шуның өстендә эшләргә тиешбез. Берничә башкорт рухлы шигырь укып китәем. Дала шигыры. Малың нимә? Кич булмаһа, иртән тулыр каралтың. Йөрәгеңдә һәр сак ятын. Югән ярлы атың.
Атың неме? Атқайыңдың булмаха. Булғайны қанаты, хатын алтын, хан қылында булғайны қаратып. Алтын неме? Хатын алтын, хулха гел құл қанатын, тұқымыңды құрсалаха, сықмаха яманаты. Даның неме? Аваз беріп давам итхен ұлқаның, башқұртлығын бір ғасанда бұлмағын ұнытқаны. Башың неме? Башқайыңды бұлмағын хис ейгенің. Бүгін башыңды кифәлер, баш күтәрір иянің. Ауырлықтардан сүкәйіп, сәнескенде тубықты, шылсақ намазға басудан, хайырлырак юл юқтыр. Үзім неме? Үзімдің не? Бір тілім, екі көзім, өзгермей тұрған қарашым, өзгермей тұрған өзім. Бұлайда қысық көзімді, жұмғансы қысып қарап, халқым өткенім мен барлап, келесекке юл ярам. Рахмет Хисматуллаға. Һәм сәхнә түренә үзебезнең милләттәшебез, Башкортстан җирендә яшәп иҗат итүче шагыйрь Мөнир Вафинны чакырабыз. Иң гадел, иң объектив, дөрес 1989 елгы җанисәп мәгълүматлары буенча Башкортстанда миллионда 200 мең татар яши, шуңа өстәп үзләрен башкорт дип санаучы, ләкин телләре татар булган 350 мең татар яши. Җыеп әйткәндә, 1,5 миллион татар телле халыктан сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Башкортстанда шундый бина компания башланды. Бу үзенең кайсы шәҗәрәгә карый, нинди рудан икән бу милләт дигән. Мин үземнең менә карый башлаган идем. Мин Явыз Иван заманында Шукандрудан качып килгән, Арча төбәгеннән күчкән булып чыкты ата-бабаларым. Шуңа күрә арчалылар, әгәр дә мин сездән сияси сыйыну урыны сорасам, кабул итәргә әзер булыгыз. Алыш бирешләрдә шума, шундый хәтәр булган, минем халкым гомер буе алып сатар булган. Байлык һәм бәтүрәлекне ул шундый яраткан, халкын, дәүләтен күмәртләп, шаһгалие саткан. Бүген дә бит айрым затлар байлык татып ята, хакимлек һәм акча өчен халкын сатып ята. Телен сата рәхәтләнеп, күндәм халкы барда, без тиенлек акча гына сату алуларда. Татар акылы төштән соң ди, төштә үтеп бара, үзен үзе ваклап сатып, халкым бетеп бара. Сату өчен намус, иман барысы да бата, азатлык хыялыгына сатылмыйча ята. Микрофон янына Удмуртияның халык шагыйре, күренекле прозаик, драматург Вячеслав Арсергий чакырыла. Рәхим итегез сәхнәбезнең түренә. Зил бүген кыш. Бүген безнең бик зур байрамы әйтергә кирәк. Дорогие друзья, жамаат, я сегодня очень рад вас приветствовать на этом большом празднике. И как каждому поэту хочется сказать такое доброе, умное, но не каждому это дается. И остается самое главное — сказать, что мы приходим к Тукаю с радостью, с честью, с достоинством, с любовью. Среди удмуртов, в удмуртских деревнях есть очень такая стойкая легенда, что Габдулла Тукай был удмуртом, татары его воспитали и вырастили. И ни в одной удмуртской деревне вы не докажете, что это не так.
Когда я в свое время об этом сказал Роберту Миннулину, он сказал: «Господи, ну наконец-то Тукай в каждом народе своим принимает». И это было красиво, и это было нужно, и это правильно. Я люблю Казань, я люблю татар, я люблю Чак-Чак, я люблю Губадью, но и все это на основе Габдуллы Тукая. И всегда, когда поднял сегодня, на этой неделе, свой боевой бунчук, наш добрый друг Ракаил Зайдулла, что мы собираем людей, наших друзей к Тукаю, я бросил все дела и через 10 дождей за рулем, собственно, 6 часов ехал и искал слова. А слова одни: любовь, признание, уважение. В свое время с Иреком Шариповым мы работали над проектом переводов Габдуллы Тукая на удмуртский язык. Перевод – это самое лучшее, что мы можем сказать свое уважение поэту. Итак, как читают в наших удмуртских деревнях сегодня свежие переводы Габдуллы Тукая, сделанные вашим покорным слугой Вячеславом Арсерги. Стихотворение «Тухантель». Ey тухантель, ey матуртель, от кемнен теле. Наши читают таким словом: Ворцкем кылы, тон вашашкон кылы, анай атай кылмы, куче уктон чебер, узрет пырвань дунье звалашкомы, как езвет таса, анаймы, кырджанас чеберде уштылиз, выжыкылзе пешанай лещ, тон лусайк валашкиз. Ворцкем кылы, тоне сужак, лёги, ажлань вамышёсме, шум потон метон бурдялят, югыт карит мазмон ёсме. Ворцкем кылы, тонен верай кылды тышлы нырышети вышме, эйн маре, эн кушты анайме, эн кушты лимоне, эн кушты атайме. И стихотворение, конечно, что такое поэзия для меня? Поэзия – это то, что мы все такие разные. В Удмуртской республике символом республики является цветок италмаз, желтая купальница. Но если бы все были похожи на эту желтую купальницу, и весь мир был в купальнице, остается вопросом: и зачем? Ты родился подснежник, возле храма которого нет, и ромашка с небрежностью нежной для чего ж ты явилась на свет, протоптав уже целую трассу. Мимо ландыша и василька все спешат на поклон к Италмасу, будто нету другого цветка. Но однако представьте, что однажды навеки уйдем в мир, где нет ни осота, ни злака, в Италмасах одних окоем, без сирени цветущей хрустальня, без нехитро цветущих берез, без ромашки, опавшей печально, без подснежников, роз и мимоз. Рахмат. Sizge bayramimizni jurmung davom ete. Sahnede talantlı yer jırçılarımızın birisi Zahidulina. Boyanda Sümbülge yardım iteler Filarit ham Damir Gasimovlar.
şolay bir görürge zargı yeşermigen bizni Qırlay күгіне жыр мұң ағыла. Шиғырет бейрәм дәвам ете. Біздің білән әңгәмәні шағира Гүлүсә Баддал дәвам етер деп үмітләнәбіз. Гүлүсә ханым, сізні шиғырет бейрәмінен құтлаймыз. Һәм шундай бір хадис сұрау. Көп шағирлер Тукайны үзінеке етіп қабыл итәләр. Тукай сіздің ижатығызда нинди әһмиятке ие? Рәхмәт, сезне дә барыгызны бәйрәм белән тәбрик итәм. Әлбәттә, Тукай һәр шагыйрьнең ул йөрәк түрендә, күңел түрендә урнашкан, безнең ул рухи кыйблабыз дип әйтергә була. Әлбәттә, минем шигъриятымда да Тукай образы, аның Тукай образы, аның ниндидер идеялары, фикерләре, әлбәттә, минем шигърияткә дә йогынты ясамый калмый. Минем әйтәсем килә инде, Тукай ул әлбәттә минеке дә, синеке дә, барыбызныкы да. Ул гомумән бөтен Төрки халкыбызның да уртак байлыгы, уртак хәзинәсе. Һәм шушы хәзинәне алга таба да күз карасы кебек саклап яшәргә насыйп булсын безгә. Амин. Бүгенге бәйрәмне чараны башлаганда инде Тукай премиясының быелгы лауреатларын игълан иткәндә Марат Гытов улы да әйтеп үтте. Тукайның бүгенге көндә дә алып укысаң ди, шигырьләр кичәгенә язып иҗат ителгән кебек ди. Менә шуның берсе инде мәңгелек проблемадыр. Пышрана, кирләнә, өстенә рух, ни өчендер җир йөзендә тәнгә мунча, ә җанга юк дигән шигыре. Сезнең өчен күңелне чистарту өчен нәрсә көчле тәэсир итә? Әлбәттә, шигърият, әлбәттә, әдәбият, ул бөтен кешенең дә рухын чистарта, аны яшәргә көч бирә торган шундый безнең ул кешебез, байлыгыбыз дип әйтәсем килә инде. Һәм әлбәттә, Тукай шигърияте монда бик зур рольне алып тора. Аның кайсы гына шигырен алып карасан да, чыннан да Марат Гытов улы белән мин тулысынча килешәм. Аның һәрбер шигыре бүген безнең бәгыребездән өзелеп төшкән шикелле. Шуңа күрә дә Тукайның кыйммәте, кадере елдан-ел арта бара. Моның сире менә шунда. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Иҗат чишмәгез саекмасын. Бәйрәм дәвам итә. Сүз шагыйрь, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Газинур Моратка бирелә. Газинур абый, рәхим итегез. Жәмил атлы, җилле бер җегет ул. Үзе шапак, үзе шаяды. Ул һәр вакыт юлда, Камазында дөнья йөген илтә куяды. Ул һәр вакыт юлда, юл башы бер саладан аның, сабадан. Шакырымнары күптән ашкан инде, айны урап кайты шамадан. Тәкъдире шул, үз-үзенә кеше, юллар кисә төшенә. Ул да әнә айдан хикмәт эзли, Зөһрә кызны күреп төшендә. Шигылы шәп, шигырь ярата ул, шигырь белән кили дөньясын. Һәр кемдә ди, иртән шигырь әйтеп, дугалы сүз әйтеп, уянсын. Дугалы сүз белән дөнья көтсәң, шынга ашар татлы төшләр дә, эшем кешеләре ишәйгәндә, эш кешесе ди ул ишәнә. Эшлесеннән, эшлексезе ишле, дөнья әнә шулай бүленгән. Ул Зөлфәтне безгә яттан сөйли, һәм Мәһдине белә күңелдән. Яттан сөйли, нәкъ шагыйрьчә итеп, күккә чия бармагын, Рәшит Әхмәтҗанны, Мөдәррисне, һәм керешченеп куя аннары. Күңел сәфәрендә үз юлдашы, язгандыр шул һәр бер юлчыга. Ул һәр вакыт юлда, шигырь әйтеп, дугалы сүз әйтеп, юлчыга.
Рахмет Газинур абый. Сәхнәгә шагыйрә, галимә, Фатих Хөсни исемендәге әдәби премиясе Рифа апа Рахман чакырыла. Ашыгыз тәрәзәләрне кірсін урам хавасы, урам хаваларының да кайчак кирәк дауасы. Кирәк жаның әрнегәндә, кирәк тәнең сызласа, ерак юлдан кайт көткән кешең ни сәбәптер соңласа. Тәрәзгә кояш ятса да, өйгә кермәкче булып, күктән качып киткән чакта син өмет иткән булып, китсә йортыңнан кайтмаска гомер яшәгән кешең, ашыгыз тәрәзәләрне, қалмасын хәтта исе, түзәлсен йөрәк ярасы, кергәч урам хавасы, шәһәр урамнарының да була кайчак дауасы. Милләтнең аңы буылган, тыннан кысылган чагы, ашыгыз тәрәзәләрне, өлгесе ачылмалы. Ашыгыз тәрәз милләткә, киңрәк алсын ул сулыш, саф һава кирәк татарга. Бик туйдырды бу торыш. Рәхмәт. Рахмет Рифа апа. Микрофон алдына шагыйр, прозаик, драматург Муса Жәлил исемендәге республика премиясы лауреаты Ләбиб Лерон чакырыла. Тукай биштәре. Толстойда минем һич эшем юк. Пушкинда да минем юк кайгым. Дөньядагы барлык бөектән дә бигрәк минем Тукайым. Сүз булсынга сөйләү түгел бердә. Һич әйткәнем түгел сүз юктан. Бөекләр күп, Тукай берәү. Миңа 1000 мәртәбә якын үз Тукай. Гоголь булса ни дә Лермонтов ни. Айырмасы миңа юк аның. Мин Гогольнең шинеленнән түгел, бишмәтеннән чыктым Тукайның. Шигырь итеп ятлыйм бу дөньяны, көй отамын көндә, сүз отам, шигырь догам, Тукай кыйбылам минем, мин Тукайга карап йөз тотам. Башка халыкларга катышым юк, бүтән милләтләрдә юк кайгым, мин туялмам җырлап үз халкымны, мин туялмам җырлап Тукайны. Мин әле кая барам дип дәшәм, безнең димен барыр юл кайда, юк үткәнен түгел татарымның киләчәген эзлим Тукайдан. Хәбәр көтмим ерак йолдызлардан, юк кояшта эшем, юк айда, мәңгелеккә кайтып бара идем, тукталасы иттем Тукайда. Рәхмәт. Сәхнәбез түренә шагыйр Хади Такташ исемендәге әдәби премиясе Рифат Җамал чакырыла. Сәмсез, кадерле милләттәшләр, кадерле якташлар. Мен күп тапкырлар уйланганым бар. Ни өчен мин гомеремне ветеринарияга багышлап, шигырияткә кирип киттем икән дип. Моның сыры бер минем әнием яңа ябашныкы, аларның төп нигезе шушы кырлай башында, һәм мин һәр җәйне шушы кырларда, шушы болыннарда, шушы елгада мыжык тотып үткәрә торган идем. Шуңа күрә Тукай ишкән суны ишеп, Тукай үскән җирдә үскәнгә күрәсең кан тарткандыр инде. Инде кыска гына шигырем. Ир егетне галәм тарта, тик еракка барсам, сагындыра туган туфрак, сиңа кайтам арчам. Акыл камил, җилкәләр киң, тик шулай да арсам, җанга, тәнгә сихәт эзләп, сиңа кайтам арчам. Туган җирнең көчен тоям, бәләргә тарсам, шатлыкта да сагышта да, сиңа кайтам арчам, сиңа кайтам. Рәхмәт. Рәхмәт Рифат абый. Сәхнә түренә шагыйрә Саҗидә Сөләйманова исемендәге премия лауреаты Фәүзия Солтан чакырыла.
Hayırlı gün. Tuğan dilim, nazlı dilim. Tuğan dilim, yaşav yemim. Yaktı günlerim benim. Dillerimde tibre algan nazlı sözlerim benim. Tuğan dilim, ahenginde avazı tarihinin bugünkisi oyanışlı. Jingерге qarışını. Tuğan dilim, jırlarımның яңгырашы, мұңнары, әнкем тілі, халқым тілі, келешегім нұрлары. Туған тілім, кешірсәң де тарих секелтелерін яшисің халқым тілінде, сөзлеріңде емнерің. Туған тілім үтіп ала, шіметіп алған бұла. Мұңнарында тибрет келіп, хислерге салған бұла. Нигез тілім, мәңгі яша, құрытмыша тамырың. Ғасырлардан яңғыраған жан авазы халқымның. Сөз шағир, прозаик Марат абай Кабировқа берілі. Марат абай, рахим етегіз. Ышанмыша менің зорлығыма, иңнерімде қанат барына, ақырын ғына кетіп барасың сен, кімнерініңдір тарафларына. Әмін сені үзіліп яратсам да, өз юлымнан енді бұрылмам. Сенің юлың яқты хислерден де файда ізлеулерге құрылған. Ғайыплерге сені қақым жоқтыр, қолларымда сенлік алтын жоқ. Мизгіл сайын ерағая бара, сенің білән менің яқынлық. Қызықтырадыр шул кімнерініңдір яшауы да, даны, малы да, дан да, мал да табалыр едім. Тыңғылықлар тапсам жаныма. Әмінім жан сені қызықтырмай, тірілтсе де сұлған гүллеріні. Сіңа ғашық шул бір жанға сусап, уянырсың үзің бір мәліні. Ышанмыша менің зорлығыма, иңнерімде қанат барына. Ақырын ғына кетіп бара халқым, кімнерініңдер тарафларына. Рахмет. Рахмет Марат абай. Бәйрәмебезне Татарстанның халық артисты, яратқан жыршыбыз Искәндәр Биктахиров дәвам итә. Баянда Филарит һәм Дамир Гасимовлар. Kırlayda şiiriyet vereme devam ete. Hazır benim yanımda Tataristan'ın halk şairi Raul Feyzullin. Raul abi mene Kırlayga kayttık. Siz birinci takır Kırlayga koşan kaytkan idiniz. Hem ben Kırlay bilen sizin indi hatireler beyle.
Ул арча аяғы қырлай бала шақтан ук инде хәтергә сеңеп калган һәм шунда барсаң иде дигән сүз хыялларым бар иде бала чакта ук. Һәм ниһаять миңа күп мәртәбә бу җиргә, изге җиргә, Тукай туган җиренә барырга туры килде. 70 елларда хәтерлим. Бу менә бүгенге музей ишагына башлаган иде. Анда Мансур Хасанов ул вакытта ул зур җитәкче иде. Бакый агалар, шулар әле монда мәш килеп, ничек булырга тиеш дип җиргәннәрне дә хәтерләмәй. Үземә килгәндә моннан 30 ничә ел инде Тукайның 100 еллыгында монда бик күп кунаклар килгән иде. Шунда ул зур тарихи чырашуны, шул 100 еллыгын иң зур монда чыгышларны митингны миңа алып барырга туры килгән. Эй, гырланган идем инде. Менә Тукай ничек мине зурлады дип. Аннан соң тагы бер ягы бар. Миңа 1978 елны Тукай премиясе бирделәр. Миңа 34 яшь иде. Иң яшь Тукай премиясе алучы шагыйрь бит ул безгә уйлабый. Әйе, шулай булды. Хәзер аңа да инде менә 40 ничә ел гомер үткән иде. Миңа Тукай гомерем буе минем белән ничек әйтим, кулын сузган һәм остаз булды. Үзенең шигырьләре белән дә һәм бу Тукай премиясе алу, бүләк алу миңа ул әле яшькә канатлар куйды. Ул шигырьләр һәм поэмалар дигән китап иде. Алар 30 яшькә хәтле язылган шигырьләр иде. Монда мин утырткан агачта үсә бу әйе шырша агачы хәзер барып карап киләм әле. Әле шуны карап йөрдегезме әле барып анда? Әйе. Шуңа күрә менә бүгенге быелгы 135 еллыгы Тукайның монда Кырлайда зурлабыздыр, зур куаныч. Чөнки безнең Тукайыбызны күбрәк халык белсә, мин чит халыкларны вәкилләрне әйтәм. Алар бүген монда митингда чыгыш ясадылар, шигырь бәйрәмдә иде. Һәм алар алга таба Тукай әле ул безнең Татарстанның туристлар килә торган бер маршрутыра, зур маршрутыра әйләнер. Ул хәзер дә әйләнеп бара инде. Бу Тукайның әле Кырлайы дөньяны да билгеле урын, изге урын булып калачак алга табайы. Рәхмәт Рәүләбез сезгә бик зур. Чынлап та менә бүген нижгарлар килгәннәрне күрдек. Чынлап та Ираклардан килгәннәр татарлар шушы бәйрәм өчен дип. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт. Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктаһиров. Рәхмәт. Бәйрәм белән. Мәйданыбызны яңа буын шагыйрьләргә тапшырабыз. Сәхнәдә шагыйрь Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Булат Ибраһим. Әйт телем, син безгә нигә? Әйт әле. Диючеләргә җавап. Әйт шуларга туган телем. Сорамасыннар кабат. Әйт шуларга. Тыйнакланма, тыйылып беттең инде. Кеше киен кили-кили, киелеп беттең инде. Әйт телем, шартлатып сөйлә. Йоклаганнар сискәнсен. Ала иртә күммәсеннәр. Гайрәтең бар. Исән син сәүдәләр йөрткән тел бит. Тарих, ярлыклар язган. Теленнән ваз кишүшегә надан дигән сүз таман. Син Аллаһны зурлаган тел, дугалар кылган тел бит. Син сугышта җиңү яулап, тынычлык сораган бит. Башларын шайкап утырсын телсезләр, томаналар. Телләрен җуйган халыклар бер заман югалалар. Бер заман югалалар шул. Югалгач табылмас. Шул чакларда тешләргә тел дә булмас. Син безгә нигә? Әйт әле, диючеләргә җавап. Телең булганда, телеңне кадерлә, кардәш. Ярат. Рәхмәт бик зур.
Булат Ибрахим. Сүз шагыйрь халыкара Белла премиясы лауреаты Лилия Гыйбадуллинага бирелә. Идел Урал арасында кылаш җитмәс имәннәр бар. Имәннәрнең иңнәрендә йортлаш күзле тилгәннәр бар. Идел Урал арасында иркен сулар далалар бар. Нигезендә татар зыңгырашкан калалар бар. Казан асар, икмәк салыр, бисмиллалы салалар бар. Әннә диеп тел ачылган кыңгырт күзле балалар бар. Идел Урал арасында уйшан кара туфрак ята. Сандугачлы таңнар ата, кояш батса, айы калка. Идел Урал арасында шулман шыңлый, нукрат гөрли. Гасырлардан гасырларга, телдән телгә җырлар йөри. Ак Иделнең ар ягыннан бирге якка дулкын кага. Күкләр зәңгәр, очашын кар. Карт сунарчы сынап бага. Идел Урал арасында кылаш җитмәс имәннәр бар. Үзем диеп, сүзем диеп, мең яшәргә килгәннәр бар. Идел Урал арасында бабам кырган нигез йортын, шушындадыр нигез утым, бәрәкәтем, рухым, котым. Кеше иткән туган җирем, көчле иткән туган җирем. Туган телем бердән берем. Идел Урал арасында күзләремнең карасыдай татар йорты туган илем. Сүз шагыйрь Фәнил Гыйләҗевкә бирелә. Ничә гасыр ярларына тулып, сабыр гына аккан Казан су кешерәеп калган. Суы кимеп, шикләре тар, бик тар, яман су. Шуйырланган кирмән ташын юып, төпкеленә серен сыңдырган тарихыбыз ачылсынга дипме? Казан суның суы кимегән. Яманнарын гына язма, Хода, яланнарсың кемнәр кулында. Хәтта елга яры кысанайган, кимсетелгән кирмән буенда. Яр буенда уйга батып йөрим. Казан суның төбе күренә. Тар үзәнле халык түгеллә без. Булай булу тиеш түгеллә. Мин ышанам, кайтыр әле язлар. Үзәннәр бит әле кипмәгән. Ярлары бер тулыр. Ташкын булыр. Җимерелер. Дамба киртәләр. Рәхмәт. Фәнил Гыйләҗев, сәхнә түренә шагыйрә Гөлүсә Батталова чакырыла. Ватаныма, сөйәлмәскә, Казан метросындағы язу. Сөйәләсем килә ғажиз шақта, таянасым килә үзіңгә. Хақың юк дип ысылдыйлар җилләр. Давыл булып суга тиземә. Ышанасым килә кодрәтеңгә. Көчен жуйган шакта йөрәгем. Бер тамырдан шыткан мең бәгырдә. Кардәш җанны тапмый йөдәдем. Җилдерәсем килә юргаларда. Нугай җилен юри үшекләп. Дәһшәтеңнән чыгып качсын иде кала нигезеннән күчекләр. Табыласым килә. Хыялымның синдә шыңа ашкан төшемдә. Тәндә җаным ничә гасырлыксың. Әле һаман шым бар эчемдә. Сөйәлмәскә. Үрә басып миндә карусызлык шыташым гына. Манарадан аска карап торам, шын барлыгым кабатыныма, баш июдән тыям үземне. Язма димен бер үк акылдан. Тезләнергә хакым булмаса да,
таянырга сиңа хакым бар. Хакым бар. Рәхмәт. Сүз шагыйрә Миләүшә Гафуровага бирелә. Кабыргаларың шитлеген кайырып аш. Уфук турысында таң ерылгач, мин килермен соңгы төшеңдә. Мин әйтермен. Һәр төн üşим дә. Уяна алмыйм. Мин әйтермен. Ал мин үзеңә. Мин бик җиңел. Мин хәзер тиз генә җылынам да китәм. Куенның пар бер көтә. Кереп куеныйм. Төш аралаш бик яман мин. Кояш сырап, һава аерылгач, кабыргаларыңны кайырып аш. Мин керермен шашкын төшеңә. Ә аңарчы үзең üşемә. Миләүшә Гафурова, без 1000 еллык татар әдәбиятын Тукайга кадәрге чорга һәм Тукайдан соңгы чорга бүлеп карый башлаганбыз инде күптән. Без хәтта телебезнең үсешен дә шулай бүлеп карарга күнеккән. Без әдәби әсәрнең кыйммәтен дә Тукай белән чагыштырабыз. Бөек Тукай безнең өчен күптән шагыйрь генә түгел инде. Ул милләтебезнең рухи кыйбласына, аның символына әверелде. Мөхтәрәм җәмәгать, Габдулла Тукай тууына 135 ел тулуга һәм туган тел көненә башланган шигърият бәйрәме ахырына якынлашты. Матур гадәткә кергәнчә, шарабызны татар халкының йөрәгеннән савылып чыккан, аның бөтен моң зарларын, өметләрен үзенә сыйдырган туган тел җыры белән тәмамлыйбыз. Безнең Тукайга багышланган шигърият бәйрәме ахырына якынлаша. Килә язлар сайын сиңа илең килә туган көнеңдә. Бетми торган гомерен кушкан сыман, синең бөек кыска гомергә дип язган Хәсән Туфан. Бөтен республикада татарлар яшәгән һәрбер җирдә бүген шигърият бәйрәме гөрли. Ә көндезге 2дә ул Тукай һәйкәле янында Казан шәһәрендә дәвам итәчәк. Ә кичке 6да безнең каналда туры эфирда Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясын тапшыру тантанасын карый аласыз. Бронза Тукай теленең сакчысыдай мәйданнарда басып торганда, җәлилләрнең үлмәс җырын илләр байракларга язган елларда, мин ышанам, минем ана телем бетми, бара алгы чырларга. Бәйрәм белән сезне, хушыгыз.